Кунак эш сәфәрен районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Вәлиев белән берлектә авыл хуҗалыгы җирләрен караудан башлады. Комиссия хуҗалыклардагы эш торышы, язгы кыр эшләренә әзерлекне тикшерде. Безнең туган як хуҗалыгы инде Мөслим районындагы 100% шылны хлебнең бөтен кирәкле онын ипи пешерергә тәэмин итеп тора торган хуҗалык. Шуңа күрә инде монда игенчелеккә бик игътибар берип эшлиләр. Безнең быелга бүтән чәчү комплекслары әзер, язгы кыр эшләренә. Хәзерге моментта инде ни дым каплау ни эшләр алып барыла басуларда. Быелга без яңа техникалардан бер чәчү яңа комплекс алдык инде 7X 9000 дип атала инде ул. Һәм яңа опрыскиватель алып кайттык. Агрофирма һәм хуҗалыкларда барлык төр техниканың сафта булуы, тәэсир итүче матдә орлык запасының да җитәрлек күләмдә туплануы сөенечле хәл. Инде бүген игенчеләребез дым каплату, җир тырмалау белән мәшгуль. Август агрофирмасына 19 елда урнаштым, но мен 85 елда берле бу нидә эшләйм үзем җирлектә. Август килгәч 19 елда мин кирдем, 1 ел кирмәдем, эшләмәдем дигән кебек. Техникаларны әзерләдек. Аллага шөкер, моны хәзер көтү табын погоданы. Безнең инде басукырларына тракторлар чыгып китте. Бүгенге көндә уҗым культураларын тукландыру 70%-ка инде башкарылды. Күп еллык үләннәрне 60%-ка тукландырдык. Бүгенге көндә инде бүтән хуҗалыкларда күздән эшкәртелгән мәйданнарда дым каплатуда эш алып баралар. Шушы братна эчендә чәчүгә чыгып китербез дип планлаштырабыз. Комиссия Август агрофирмасының техникаларына да тикшерү үткәрде. Бу чарада эш барышында янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренең төгәл үтәлешенә, орлык запасының сыйфатына да бәя бирелде. Мөслим язгы кыр эшләренә тулысынча әзер. Игенчеләребезнең күңелендә бер генә теләк. Һава торышы да кыр эшләренә уңай торып, мул уңыш җыеп алу мөмкинлеге бирсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевизоры.